süyü şılbırları Gozab iken bäğir utları Oysuz nursuz yıldızlarsız göktey Karurmanda iken yolları Karurmanda iken yolları İki mehabbet küttüm ömrüm boya Meni köklerden üzülüp sıradım Meğenler arasından üzülüp tabıp Meni yarattım seni yarattım Meğenler arasından üzülüp tabıp Yarattım seni yarattım Мен ничектер жайсыз отырған кебек тоям өзімне. Менә шулайрак отырсам, ничегрәк булыр? Ике кеше арасында рухи якынлыкта, физик якынлыкта булырга тиеш. Бик иртә түгелмесең бу? Куллануу өчен берничә ай дус булып йөрергә кирәкме? Ай түгел, әмма ләкин кешеләр бер-берсенә өйрәнергә, бер-берсенә күнегергә тиешләр. Әлбәттә килешәм. Ә моның өчен якынайып алырга кирәк. Бигрәк матур утырасыз, күгәршеннәр. Абау, Рәсим бу кем? Рәсим? Марат, аңлат әле бу кәнтәйгә кем әле мин? Нәйлә, син дөрес аңламадың. Мин дөрес аңламадыммы? Күзләрем дөрес күрмим әллә? Кочаклашып утырганыгыз менә күземә күренгәндер әле, а? Нинди кочаклашу, Нәйлә? Без төзелеш проекты турында сөйләшә идек. Бу дизайнер ханым. Төзелеш проекты. Шулаймы? Күземә ялганлап тора бит. Ә син кем? Нәрсә кыланып утырасың монда кәнтәй, а? Гафу итегез, ханым, мин сезне белмим. Сез үзегез кем буласыз? Марат, аңлат әле бу кәнтәйгә кем әле мин? Рәсим нигә ул сиңа Марат ди? Марат булганга Марат дип эндәшәм. Ничә ел бергә яшәгән ирем булганга, 2 бала тәрбияләп үстергәнгә, 3нче баланы көткәнгә. Шулай бит, Марат. Рәсим бу дөресме? Нәрсә кирәк сиңа? Нигә мине сагалап йөрисең? Эшең юкмы? Шулаймы ни әле? Сиңа нәрсә, скандал кирәкме? Ә мин сиңа скандал ясыйм. Син үзеңне шыр ялангаш калганыңны беләсеңме? Кемгә кирәк булырсың син, ә? Нәрсә көләсең, кәнтәй? Гафу итегез. Сау булыгыз, Дамир. Рәсим. Марат. Ашларыгыз тәмле булсын. Я? Вәт җүләрдә инде син дилә. Менә сиңа эксперимент. Менә сиңа танышулар сайты. Наил, Хәлең яхшы түгел булганчы. хәлем авыр, Наил. Ни өчен болай кайгырасың? Әниең яраларымны куптарды. Рәнҗетмә мине. Бик зур хәсрәт китердем шуңа.
Ул миңа рәнҗи. Син улымы үтердең ди. Наил. Мин үтермәдем бит сине. Сенсіз яшай алмадым Энджи. Алмас едім. Мен сені шул қадар яраттым. Ә миңа ничек яшәргә миңа хәзер? Dünyada yaşayan bir var Энджи. Беләсеңме? Синең үлемең турында хәбәрне ишеткәч, мин ышанмадым. Без бит синең белән бу турыда еш кына сөйләшә идек. Син миңа гел әгәр мине ташласаң, асылынам да үләм дип әйтә идең. Наил, Kimsin? Нәрсә кирәк? Син кем? Энем, бу минем егетем. Хәзер без аның белән аңлашабыз. Син бар инде, ярармы? Сау бул, ачуланып калма берүк. Наил, бу минем туганнан туган энем. Нишлисең син? Казанга кунакка килгән ул. Бер генә көнгә. Нигә кычаклый ул сине? Наил, бу минем энем дим. Нишлисең син? Акылыңа кил. Энең ират түгелме? Нигә син аның белән кычаклашасың? Нигә миңа аның киләсен әйтмәдең? Наил, ниләр сөйләсең син? Нигә син мине шушындай уңайсыз хәлгә куясың? Аннары, нигә мин сиңа аның килүе турында әйтергә тиешмен? Ул бит минем ике туган энем. Шуннан башлана да инде ул. Башта энең белән кычаклашасың, аннан башкаларны кычаклый башларсың. Мин синең бу көнләшүләреңә бүтән түзә алмыйм. Мин синнән куркам. Һәм минем синең белән очрашып та йөрисем килми. Әгәр мине ташласаң, асылынам да үләм. Юк, бар сөйләмә. Кешеләр бер-берсен ташламыйлар. Кешеләр хисләре суынганга күрә аерылышалар. Әгәр мине ташласаң, үләм. Ишетәсеңме? Үләм. Үлсәң үләрсең инде. Гомерем буе синең көеңә килеп яши алмыйм мин. Ташлама мине, Энджи. Мин сине өзелеп яратам, ишетәсеңме? Ташлама мине. Мин бүтән түзә алмыйм синең көнләшүләреңә. Буш җирдә дә көнләшәсең бит син. Җитмәсә, көн сайын шушы бер хәл. Әгәр мине ташласаң, асылынам да үләм. Асылынам да үләм, ишетәсеңме? Бу сүзләрне артык яшәйтә идең шул, Наил. Мин сиңа ышанмадым. Уйнайсың, ялганлыйсың дип уйладым. Хәтта әниең шылтыраткач та мин ышанмадым бит. Ә мин чынлап үләргә җыенмадым Энджи. Мин сине куркытмакчы гына идем. Ничек алай булды соң бу, Наил? Мин асылына алмадым. Багдан курыктым. Күпердән сикереп карыйм. Йөзеп чыгалармын дип уйладым. Булмады. Суга бәрелеп, имгәнүдән батуымны белгәч, соңгы минутларда синең турында уйладым Энджи. Аннан соң гына әти-әни турында. Барысын да кире кайтарып булса иде икән Энджи. Эшләдең соң син, Наил? Рәнҗетмә мине. Ул бик бәхетсез, ялгыз. Әти дә минем янда. Сөйләш син әни белән зинһар. Сөйләш. Рәнҗетмәм, Наил. Мин китәм Энджи. Бик еракка. Аннан хәтта төшкә дә кереп булмый диләр. Тик әни янына гына кайтырмын. Шатлык булып кайтырмын. Наил. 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 Энджи. Исән, Энджи достым. Хәлләрең ничек? Энджи, син хәзер йыгылачаксың. Без сиңа хәзер шундый хәл турында сөйлибез. Аба, Энджи,
Нәрсә булды? Нже, әллә ауырыйсыңмы? Сәлам, кызлар. Юк, хәлем китте әле. Әйтәм бит, тавышың бик зәгыйф. Авырыйсың дип уйлаган идем аны. Температураң юкмы? Юк, үтә ул. Сез миңа зинһар өчен сугына салып китерегезче. Хәзер даруны эчеп куям да, үтә ул. Тукта, син нинди дару эчәсең? Бу бит тынычландыра торган дару, инде. Көчле дару. Инде. Сөйләле, нәрсә булды? Без бит сиңа чит кеше түгел. Без бер нәрсә белмибез, бәлки ярдәм итә алыр идек. Ничек ярдәм итә аласыз инде сез, кызлар? Ә син башта ни булганын әйт. Без бит барсын да күрәбез, сизәбез инде. Кай чакта башка кешегә сөйләсәң, күңел җиңеләеп китә, эч бушап кала. Алайса, тыңлагыз. Узган атнада юл аркылы чыкканда каршыма Ноэльнең әнисе чыкты. Ноэльнең? Абау, Ноэльнең үлеменнән соң сине булай да күп минтектергән иде бит. Бер нәрсә дә үзгәрмәгән. Ул хәзер минем яңа адресымны белә. Тагын гаепләргә тотынды. Улымны син үтердең. Үзең дә үләргә тиешсең ди. Булай да көч-хәл белән кутылган идең. Әйе, кутылдым дип уйлаган идем шул. Кара сакалың, кая барсаң да үзең белән йөри икән шул. Нәрсә дисең ул? Ниләр сөйли? Әлеге кеше артымнан йөри. Менә монда эшкә килә. Каршыма очрый. Син үләргә тиешсең дип кабатлый. Полициягә хәбәр итәргә кирәк. Күңелем бармый, Айгөл. Бала хәсрәтен кичергән ананы ничек итеп полиция кулларына тапшырырга кирәк? Кызлар, ул әни кеше бит. Кайгыдан авыруга сабышкан инде. Сәламәт кеше ала йөрми. Бәлки. Сөйләшкән вакытта аның сүзләре буталчык. Димәк, аңа да, сиңа да ярдәм кирәк. Медицина ярдәме. Мин дару эчәм инде. Дилә, аңладым. Син психологка күренергә кирәк дип әйтәсең киләме? Әйе, ләкин монда психолог кына ярдәм итә алмас. Психотерапевт, бәлки психиатр кирәк булыр. Кайбер кешеләр кайгыны авыр кичерәләр. Аллам сакласын. Мин бу турыда уйладым инде. Минем фәнни җитәкчем психотерапевт булып та эшли. Әгәр каршы килмәсәң, мин аның белән синең турыда да сөйләшәсем килә. Бәлки Ноэльнең әнисе белән дә очраштыра алырбыз. Мин каршы түгел. Дилә, миңа да психотерапевт ярдәме кирәк. Сиңа нәрсәгә? Дөресрәге миңа түгел, минем әти-әнигә. Мин аларны ничек булса үгетләргә тырышып карыйм. Психотерапевт алар белән дә сөйләшә алмасмы икән? Ярый, мин сөйләшеп карармын. Hey кызлар, бу фильмдагы кебек килеп чыга инде безнең. Сиңа да ярдәм итер, миңа да ярдәм итер, аңа да ярдәм итер. Ай, өзегез бу көннәрдә нәрсәләр эшләдегез? О, без нәрсәләр генә эшләмәдек. Кызыктырдың иде, сөйлә миңа. Мин әти-әниләр белән ачуланышып чыгып киттем. Хәзер Диләдә яшим, вакытлыча. Чынлапы? Менә бу ичмасам яңалык. Мин 2 көн буе 3 исемле өйләнгән ирнең сөяркәсе булып йөргәнмен. Нәрсә? Менә шулай, тыңла. Сайтта бер ир-ат белән таныштым. Очраштык. Сурәте үзенеке түгел. Исемнәре үзенеке түгел. Ярый, хатыны үзенеке булып чыкты. Ой, кызлар. Син? Исәнме, Роза апа? Ничек монда килергә җөрьәт иттең син, ә? Роза апа, зинһар ачуланмагыз. Минем сезнең белән сөйләшәсем килә. Синең нәрсә эшлисең килгәнең миңа барыбер. Роза апа, сез мине
үйгө чакырмассыз инде. Шуңа мин мында гына сөйлейм. Мин кеше төштө Наилне күрдем. Әллә төш булды ул шунда, әллә өн. Без аның белән сөйләшеп тордык. Һәм ул сезгә хәбәр әйтергә кушты. Рәхмәт, Роза апа. Минем сезнең белән һеч кенә дә ачуланышасым килми. Мин сезнең кайгыгызны аңлыйм бит. Наил нәрсә диде? Ничек керде? Без аның белән сөйләшеп тордык. Ул мин әни янына кайтырмын. Шатлык булып кайтырмын диде. Нәрсә дигән сүз инде бу? Белмим шул. Тагы нәрсә диде? Сине үз янына чакырдымы? Юк. Чакырмады. Ул минем турында бер сүз әйтмәде. Роза апа, тынычланыгыз синхар. Тынычланыгыз. Шуны гына әйтергә килдеңме? Ул тагын мин үләргә теләмәгән идем. Мин бары тик куркытырга гына теләгән идем диде. Әнине рәнҗетмә диде. Роза апа, мин сезнең хәлегезне аңлыйм, тик бер нәрсә дә эшли алмыйм. Синең бар сүзең дә ялган. Үлгәннәр сөйләшмиләр. Роза апа, сезгә ярдәм кирәк. Минем сезгә ярдәм итәсем килә. Сүзең беттеме? Сезгә табиб кирәк. Сүзең беттеме? Бетте. Бар, кайтып кит. Миңа нәрсә кирәклеген мин үзем бик яхшы беләм. Роза апа, Бар, кайтып кит яхшы чакта. хушыгыз. Әни янына кайтырмын. Шатлык булып кайтырмын. Әй улым, янымда син булмагач, нинди шатлык булсын минем тормышымда. Кадерле дуслар, кичә мин сезгә бер кызыклы гына сорау биргән идем. Мин бүген үзем генә түгел. Миндә кадерле кунак бар. Кем икәнен фаразлап әйтеп карагыз әле дигән идем. Сездән бик күп җаваплар килде. Шуннан да сезнең фантазиягыз бик яхшы эшли икән. Ә хәзер Та-дам! Бу минем дустым Айгөл. Ул дустым гына да түгел, ул минем җан дусларымның берсе. Дуслар, карагыз әле менә. Мин сезгә дуслар дип дәшәм. Гәрчә сезнең яртыгызны яки күбегезне күреп, ишетеп белмәсәм дә. Ничек уйлыйсыз? Дуслык нәрсә ул? Чын дус нинди булырга тиеш? Ир кеше белән хатын кыз дус була аламы? Менә шушы сорауларга җавап бирә торыгыз. Киләсе атнада җомга көнне бу тема буенча туры эфир алып барачакмын. Ә хәзергә тыныч төннәр сезгә. Сау булыгыз. Дилә, син шундый кызыклы сөйлисең. Хәтта минем дә синең бу видео астына комментарий язасым килә башлады. Сиңа бу эш ошыймы? Ошамаса эшләмәс идем, чынлап. Кызыклы бит. Кешеләрнең язмышын күзәтәсең, киңәшләр бирәсең. Ул киңәшләрнең файдасы бармы, юкмы, шуны да беләсең. Бигрәк җаваплы инде. Мин алай булдыра алмыйм. Әйем, җаваплы. Шуның өчен мин укыйм, белем алам, курыкмыйм. Дилә, нинди тавышлар? Күршеләр шулай тавышланалар. Дилә, бигрәк каты кычкыралар бит. Бәлки ярдәм кирәктер, ә? Әйдә син ага шагып карыйк. Шакысаң да юк, Айгөл, шакымасаң да юк. Мин ул кыз белән сөйләштем инде. Минем тормышыма кысылмагыз, без шулай күңел ачабыз ди. Гаҗәп. Ире кыйный, ә хатыны шуңа түзеп яши.
Айнык вакытта әйбәт ул, эчкәч кенә тузып ала ди. Шаккаткыч. Бер ни эшләп булмый. Мин хәзер. Света, нәрсә булды? Әкрен. Ашыгыч ярдәм чагы. Нәрсә булды соң? Айгөл, зинһар, ашыгыч ярдәм машинасы чакыра әле. Ярый. Авырым төшә ахыры. Бик авырта. Света, сине тагын ирен кыйнадымы? Әгәр дә шулай икән, мин полиция чакырырга мәҗбүр. Юк. Мин ваннадан чыкканда йыгылдым. Көтмәгәндә генә йыгылдым. Булар да йыгылганныкымы? Сез көндә йыгыласызмы соң? Алай ярамый бит инде, Света. Миңа больницага барырга кирәк. Трубканы алмыйлар. Ни, бәлки такси белән барырга да. Юк, алай ярамый. Хәзер юлда нәрсә генә булмас. Әйе, алло, әйе, исәнмесез? Монда авырлы ханымның бала төшү куркынычы бар. Тизрәк зинһар килегез әле. Әйе. Адрес Чистая урамы, 96-нчы йорт, 5-нче подъезд, 3-нче кат. Әйе. Тизрәк килегез. Син Айгөл өйдә кал, яме? Ә мин Света белән барам. Юлда нәрсә генә булмас. Ярый, әлбәттә. Исәнмесез? Светлана исемле ханымны операция ясарга дип алып киреп киткәннәр иде. Күптәннән инде хәбәр юк. Хәле ничек икән? Ашыгыч ярдәм белән китерелгән ханымны сорыйсызмы сез? Әйе. Ә сез аның кеме буласыз? Мин аның күршесе. Туганнары башка юк шәһәрдә. Мин аның белән бергә килдем. Теләсәгез, паспортымны күрсәтә алам. Кирәкми. Хәзер карыйм. Светлана Осиповнаның хәле авыр. Реанимациягә күчерелде. Сез әлегә өегезгә кайтып китегез. Элемтә өчен телефон номерыгызны калдырыгыз. Ничек реанимациядә? Авыры. Үле бала туган. Бала гомере якынча берничә көн элек изелгән булган. Хәзер табиблар ханымның гомере өчен көрәшә. Мин әле нәрсә сорамыйм бит. Бары тик әти белән психотерапевтка барып кайтуыгызны сорыйм. Ул сезгә киңәшләр бирер, бәлки берәр дарулар эчәргә кирәктер. Әтиең риза булмаячак, кызым. Учетка куйсалар, жүләр дип жүләрләр справкасы тоттырсалар, дус туганнар арасында күзебезне дә ачтырмаячаклар. Мыскыллап, көлеп, әдәм хоры булабыз бит. Инде учетка куйсыннар инде, әни. Юк сүз ул, куймыйлар. Куябыз дип әйтмиләр инде алар, язалар да куялар. Әнә чит илдә һәр кемнең үз психологы. Бездә дә мәктәпләрдә, эш урыннарында кертелә башлады инде. Бернинди жүләрләр справкасы бирмиләр. Ул чит илдә, бездә түгел. Ой, хай кызым, әтиеңне күндереп булыр микән? Әни, сөйләшеп кара әле. Ярарсың, сөйләшеп карармын. Кызым, кайчан өйгә кайтасың? Менә шушы мәсьәлә хәл ителгәч кайтырмын. Сагындык бит инде, балам. Кайт. Әни, кайтыр идем. Әтигә үпкәләдем. Үзем генә яшисем килә, минем тормышым бит бу. Без бит сиңа комача аламыйбыз, гел ярдәм итеп кенә торабыз. Соң шуны аңлатамыйм да бит инде, әни. Миңа ярдәм итәргә кирәкми. Йыглам икән, үзем йылыйм. Тормышны күрмәгән шул син, балам. Әгәр дә сезнең белән яшәсәм, шулай тормыш күрмичә үлеп тә китәчәкмен. Әстәгъфирулла, кызым, ниләр сөйлисең син? Әтиең белән сөйләшербез, карарбыз. Исәнмесез, Дилә? Диплом эше буенча килдегезме? Юк, миңа сезнең шәхси консультациягыз кирәк иде. Утырыгыз. Нәтиҗәдә мин каршы түгел. Консультация үзегезгәме? Юк, иптәш кызымның әти-әнисенә. Үзем генә булдырып чыга алмам, дөрес киңәш бирә алмам дип куркам. Шуңа сездән сорыйм. Бу сезгә бик әйбәт практика булыр. Тик үз-үзегезгә ышаныч булмаса, башкаларга ярдәм итү мөмкин түгел. Үзем генә булдырып чыга алмам шул. Әйдәгез, вакытны билгеләп куйык. Минем яңа килсеннәр, сөйләшербез. Рәхмәт.
Тик сез аңлыйсыз бит инде, 1 сәгать сөйләшү терапия эффектын бирә алмый. Әлбәттә аңлыйм. Бары юл күрсәтү турында гына сүз бара. Югары белемле, аңлы, акыллы кешеләрнең тормышында психологик проблемалар каян килеп чыга икән, менә шуны аңлау авыр. Сез андый вакытта Фрейдны искә төшерегез. Без барыбыз да бала чактан. Оясында ни күрсә, ычканында шул булыр. Атаны тәрбиясе кешенең гомер буенда из калдыра. Кайчакта бу бәйләнешне табу кыен шул. Әмма ул бар. Ярар, дусларыгызга әйтегез, килсеннәр, сөйләшербез. Рәхмәт. Барчагызга да сәлам. Менә минем тагы сезнең белән уйларымны бүлешәсем килә. Беләсезме, бүген мин бик җитди тема күтәрәм. Мәхәббәтнең күзе сукыр диләр, яки сукырларча ярату дигән сүзне ишеткәнегез бардыр. Менә әйтегез әле, сез үзегезнең яраткан кешенең нинди кимчелекләренә күз йомарга әзер? Әгәр сездән көнләшсә, әгәр сезне түбәнсетсә, сезгә хыянәт итеп яшәсә, сезгә кул күтәрсә, мондый кешене ярата алыр идегезме? Ярату хакына үзегезнең тормышыгызны корбан итәргә әзермисез? Менә минем бер танышым яратам дип үзенең иренең кыйнауларына түзеп яшәде. Хәзер ул авыр хәлдә хастаханәдә ята. Мәхәббәтме бу? Әллә инде сукырларча яратумы? Ничек уйлыйсыз? Миңа сезнең фикерләрне ишетү бик мөһим. Дилә, сәлам. Мин очрашуга барам, мине югалтма дип әйтү. Мин зур кыз бит инде, югалмам. Кем белән дип? Егет кеше белән инде. 30 яшь, өйләнмәгән, брюнет. Җитди мөнәсәбәтләр өчен татар кызы белән танышырга тели. Исеме Искәндәр. Алай бик курыксам, мин сиңа аның телефон номерын җибәреп куярмын. Син дә очрашуга барасыңмы? Син молодец, Дилә. Ярый. Миннән иртәрәк кайтсаң, мине көтеп җиткермичә йоклама. Ярый, хуш. Айгөл, Искәндәр, хәерле көн, Айгөл. хәерле көн. Рәхим итегез. Рәхмәт. Исәнмесез? Руслан? Исәнмесез, әйе. Руслан, сез Дилә. Нәкъ шулай. Танышуыма шатмын. Мин дә шатмын. Сез тормышта фотога караганда шибәррәк. Рәхмәт. Сез дә бик сөйкемле күренәсез. Менә, матур сүзләрдә әйтештек. Әйдәгез, якыннанрак танышыйк. Әйдәгез. Рәхим итегез. Анда иркенрәк. Әзрәк йөреп алыйк. Мин риза. Сез нәрсәдә булса заказ бирәсез, Айгөл? Яхшы булыр иде. Мин әле төшкә ашны ашарга да өлгермәдем. Миңа калса, әлегә һәркем үз өчен түләсә, икебезгә дә шулай уңайлырак булыр. Хәерле көн. Исәнмесез. Сез безгә бу ресторанның иң яхшы ризыгын тәкъдим итә аласызмы? Әлбәттә. Оригинал ысул белән ясалган кальмарлар, кыздырылган балык һәм безнең ресторанның символы булган салат күрәсез. Гафу итегез, бу якта авырлыгымы, әллә бәяләреме? Бәяләре. Бу кальмарларны үзегез куып биреп тоттыгызмы әллә? Алар бу хәтле кыйммәт була алмый. Бәяләрне мин куймыйм. Сез заказ итәсезме? Әйе. Миңа менә бу көнчыгыш салаты. Бурычлы аш
Һәм сөтле чәй, зинһар. Сөт урынына сөтсіз салсақ кәрім? Ярый, әлбәттә. Сөт өсті қимметірек. Иқтибарлы болығыз Айгүл. Сіз сөйледіңіз? Миңа шәй китерегіз. Сөтсіз һәм шикәрсіз. Аннары күз күрер. Ярар. Демәк, сезгә бір фирменный күншегіш салаты, бір порция аш һәм сөтлі шәй. Сезгә сөтсіз һәм шикәрсіз шәй. Дөрес. Рахмат. Хәзер барысы да әзер булыр. Хисапны хәзер үк алып килимме? Хәзер үк китерегез. Айырым хисап. Килешәсездер бит Айгүл. Әлбәттә, айырым тек айырым. Ярар, аңладым. Хәзер бар. Юк, Айгүл, мин сезнең өчен дә түли алам әлбәттә. Ләкин сез үзегезне уңайсыз хис итәрсез төсле. Юк, мин баштан ук үзем түләмәкче идем. Мин күбрәк заказ бирдем ахыры. Гафу итегез, тик мин ачыктым. Сезгә дөрестән дә бераз ябыгу, кумача уламас иде. Әле сез бик шибәр кыз, Айгүл. Рәхмәт. Сез дә бик сөйкемле егет. Алайса, беренче караштан барса да тәртиптә, кыяфәтләребез туры килә. Шулай булып чыга инде. Алайса, танышуыбызның икенче этабына күчик. Үзем турында сөйлим. Мин буйдак ир. Үзем генә торам. Фатирым бар, машинам, спорт белән шөгыльләнәм. Өйләнергә әзер. Әмма үземә ошаган кызны таба алмыйм. Кыскача әйткәндә менә шулар. Сез? Мин кияүдә түгел. Ничә яшь сезгә? 30 тула. 30 тула, кияүдә түгел. Нишләп? Туры килмәде инде. Йөргән егетегез булдымы? Әйе, 4 ел йөреп аерылыштык. Нигә ул сезгә өйләнмәде? Юк, сезгә уңайсыз булса, без бу хакта сөйләшмибез. Түзәрлек. Алайса, танышуыбызны дәвам итәбез. Балаларыгыз бармы? Кияүдә булмагач нинди бала булсын инде? Бик яхшы, бик яхшы. Әйбәт. Фатир, машина. Юк, мин әти-әни белән торам. Кайда эшлисез? Банкта. Искәндәр, мин ничектер үземне сорау алу вакытында кебек хис итәм. Юк, Айгүл, сез миңа үпкәләмәгез. Миңа булачак хатыным турында тулырак информация кирәк. Сорауларым бетмәде әле. Авырганыгыз булдымы? Юк. Минем дә авырганым булмады. Минем таза, сау, сәламәт нәсел калдырасым килә. Спорт белән шөгыльләнәм, эчмим, тартмыйм. Сез? Мин дә. Бик күп. Сез минем сорауларыма аптырамагыз, Айгүл. Кешене бит ярып карап булмый. Минем булачак тормыш иптәшем турында күбрәк беләсем килә. Дөресен әйтим, мин танышулар сайтында күптән теркәлгән. Тәҗрибәм җитәрлек. Кызык. Менә мин киресенчә күптән түгел генә теркәлдем. Сиңа күчәбезме? Күчиксең? Ни сәбәпле теркәлдең? Кемне эзлисең? Нигә дип? Миңа 30 яшь, әмма кияүдә түгел. Ләкин бик тә кияүгә чыгасым килә. Хәзер җитди мөнәсәбәтләр өчен ир егет эзлим. Гаилә корасым килә. Алай икән. Нигә кияүгә чыгасың килә? Әйтәм бит, гаилә корасым килә. Гаилә нигә кирәк? Нигә дип? Бер-береңә терәк булырга, бергә яшәргә, бергә балалар үстергә. Гаилә институты хәзер модада түгел. Димәк, сез буйдак һәм бер кайчан да өйләнмәячәксез. Юк, киресенчә, мин өйләнгән һәм минем 2 балам бар. Өйләнгән? Алдыйсым килми, шуңа күрә баштан ук әйтеп куям. Туры килә бит, Нәрсә генә ишетмәсең дә, нәрсә генә күрмәсең бу сайтта. Әле күптән түгел генә бер ир белән очраштым. Ул да өйләнгән булып чыкты. Менә күрәсең, бу сайтта минем кебекләр күп. Әйтеп тә тормагандыр әле. Юк. Руслан, әйт әле. Ни сәбәпле син анкетада үзеңнең өйләнгән икәнеңне күрсәтмәдең? Әгәр күрсәткән булсам, очрашуга килер идеңме? Юк, әлбәттә. Күрәсеңме? Шуның өчен күрсәтмәдем дә инде.
Син мен ашыйсың. Үзең шибәр, матур, хатасыз язуыңа караганда акыллы. Шуңа күрә мин сиңа сөйәркә булып очрашып йөрергә тәкъдим итәм. Сөйәркә булып? Әйе, конфиденциальлек гарантияләнә. Берәү дә белмәячәк. Мин атнага беренче тапкыр көндез синең янга килермен. Финанс яктан ярдәм итәчәк. Хатының. Хыянәт бит инде бу. Нәрсә хатын? Ул өйдә балалары белән. Миңа уңайсыз, бәлки сезгә дә заказ бирергәдер. Юк. Кирәк булса мин заказ биргән булыр идем. Сезгә шулай күп ашыйсызмы, Айгөл? Буларны күп дип саныйсызмы? 1000 сумлык. Аз дип әйтеп булмый. Ашыйсы килгәндә ашыйм инде. Банкта эшлим дидегез инде. Әйе. Молодец. Булдырасыз. Димәк, мөмкинчелегегез бар. Ә сезгә нинди кыз кирәк? Ой, Айгөл. Бу минем иң яраткан темам. Беләсезме? Өйләнешкән 10 парның 8-е аерылыша. Мин моны хупламыйм. Ир яки хатын ул гомерлек булырга тиеш. Килешәм. Менә шуңа күрә минем тормыш иптәшем нинди сифатларга ия булырга тиешлеген мин җентекләп язып чыктым. Чынлапмы? Әйе. 37 пункт килеп чыкты. Ничә? 37. Күп дип уйлыйсызмы? Юк, уртача. Менә мин дә шулай уйлыйм. Нинди сифатлар бар инде анда? Минем хатыным шибәр булырга тиеш. Беренчесе матурлык. Ә икенчесе батырлык? Юк, хәзер туктагыз. Хәзер әйтәм. Батырлык 17нче урында. Ә икенче урында самодостаточность. Ул үзен тәэмин итә алырга тиеш. Аннан соң минем хатыным пөхтә булырга тиеш. Мин эштән кайтуга тәмле ризыклар пешереп торсын. Ә елмаюы табигый. Теге Америка актрисаларының шикелле тарттырылган ясалма булырга тиеш түгел. Менә мондый карагыз әле. Дип. Аннан соң минем хатыным матур сөйләшә белергә тиеш. Берничә чит ил телен белсен. Дәртле, спорт белән шөгыльләнсен. Сәламәт. Бу урында шуны әйтәсем килә. Jinsi авырулар юклыгы турында справка алышырбыз. Килешәсездер бит. Бу бик мөһим. Jinsi авырулар белән авырган хатын-кыз бала таба алмый. Ә сез буларны каян беләсез? Беләм. Аннан соң минем хатын тугры булырга тиеш. Тугрылык. Аңлыйсызмы? Менә минем хатыным миңа һәр вакыт телефонын күрсәтергә тиеш. Юк, Искәндәр, бу уятсызлык. Мин сезнең хатыныгыз түгел, бирегез. Әлбәттә. Официант, Сез бит әле ашап бетермәдегез, Айгөл. минем тамагым туйды, Искәндәр. Мин сезгә туры килми икәнен аңладым, гафу итегез. Нигә алай дисез? Шулай тыйла, никтер. Туктагыз әле, мин бит сезнең паспортыгызны карамадым. Бәлки сез кияүдәдер. Шуңа күрә мине кире тиз генә кагасыздыр. Мин кияүдә түгел. Һәм тиз генә кияүгә чыкмам. Ахыры. Официант. Димәк, синең читкә йөрүеңне белминде. Белми. Белдермим. Мин аңа көн сайын матур сүзләр әйтәм, назлыйм, бүләкләр бирәм. Шимбә-якшәмбе без бергә. Хатынга тагын ни кирәк? Гаиләдә барда тәртиптә булырга тиеш. Алай икән, нәрсә генә ишетмәссең дә, ни генә күрмәссең бу сайтта. Тормыш бу, Дилә. Китапта язылган әкият түгел, чын тормыш. Мин сиңа кирәк вакытта ярдәм итәргә, якларга, сакларга сүз бирәм. Финанс яктан ярдәм итәрмен. Синнән jinsi чисталык, миңа кирәк кадәр наз һәм сер саклау гына сорала. Руслан, тәкъдимең бик эшлекле, әлбәттә. Ләкин мин аны кабул итә алмыйм.
Дөресен генә әйткәндә аңламыйм да, белмим нәрсәгә генә өметләнеп килгәнсеңдер. Ярар алайса, син үз сүзле. Ләкин бөтен кызлар да синең кебек принципиаль түгел. Кайберләре өйләнгән ир белән дә бик теләп очрашалар. Нәрсәгә өметләнәләр соң алар? Менә син гаиләңнән, балаларыңнан китмәячәгең билгеле бит инде. Мәхәббәткә өметләнәләр. Ир-атны үзенә гашык итәрмен дә, хатыныннан алып китәрмен дип уйлыйлар. Ләкин син бит китмәячәксең. Юк, билгеле. Гаиләне, мәхәббәтне, сексны бутарга ярамый. Гафу. Мин мондай очрашуларга бер кайчан да риза булмаячакмын. Сөйләшүнең файдасы юк, Руслан. Аңлашылды. Очрашуга килгәнең өчен рәхмәт, Дилә. Син бик яхшы кыз. Саф күңелле. Андыйлар сирәк хәзер. Үз тиңеңне табырга тырыш. Үзеңә рәхмәт, Руслан. Алдап йөрмәгәнең өчен. Nail! Улым әкрен. Эссе шүлдә мин бер юлчысыман